Эльза, мин сиңа акча алып килдем, долларлар, евролар белән. Беләсеңме? Чөнки син бит көне-төн эшлисең. Менә сиңа, менә сиңа, кызым, 1000 евро. Менә монда 1000 доллар ярыймы? Байгансың, Кара әле, Рәхим. кара әле, кара әле, син бүген җырлап утырасың. Бая җырладың Ришат Төхвәтуллин җырларын. Син әллә Ришат Төхвәтуллин концертында булдыңмы? Әйе, кичә барып кайткан идем шул. Ну, барыбер ничектер күңелдә әллә инде ниләр уйлап калды. Ничек әллә нәрсәләр калды? Бик ошады дип тә әйтә алам инде. Бер яктан ошады, икенче яктан ошамады. Беренче бүлегендә бигрәк әзрәк шундый ачылып китмәгән име соң инде, яңа җырлар булса да, икенчесе бераз икенче бүлегендә үзен яңа яктан ачты, бераз ачып җибәрде, җанлырак булды концертта. Әйе, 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 әйе. Шуннан, шуннан, шуннан. Теге алып баручылары бераз ошап бетмәде инде, алар үзләренең хәлләре турында ничектер сөйлиләр. И миңа кажется, аның алып баручыларын алырга да кирәк аннан. Ә Ришат үзе генә алып барган булса, тагын башкача, яңача булыр иде шикелле ничек. Тагын да әйбәтрәк булыр иде, бит ә? Әйе, әйе. Кара, әллә икәү алып барыйк микән, Эльза Дәүләтшина? Әйе, соң алып барыйк икәү. Ришат безне кертер микән? Может, Ришатның концертына сюжет та эшләп куярбыз. Әйе, сценарий. әйе. Аның бит Безне куып чыгармас микән Ришат? Фәүзия апа, син дә алып бармыйсыңмы? Апа дип әйтим әле. Фәүзия кызым дип әйтим әле. Фәүзия кызым син минем бүген. Бүген башың авырта. Тагын нәрсәләр ошамады Ришатның? Менә Ришатны сүгик әле бүген. Юк инде, алай сүгеп бетерергә кирәк түгел. Юкмы? Аңа киңәш бирергә кирәк дип әйтим микән соң инде. Киңәш булсын ул бездә. Әйе, әйе, киңәш булсын. Ришат, Габдрәхим абыйга үпкәләмә, ярыймы? Тагын нинди киңәшләрең бар, Эльза? Син матур кыз бит инде. Эх, матур кыз икән, кемгә биребез икән? Кемдә икән күңелле? Ришат Төхвәтуллинда күңеле. Тагын әйт инде. Ярар инде. Нинди әйтеп киңәш? тормыйм. Ярый. Артыгын сөйләсәң күп булыр. Әзрәк кенә. Әз Шушы булсын. әз генә булсын, тәмле булсын, ә бит? Әйе, нәкъ шулай. Ой, матур.